3-4 сәгатьлек юл үзен сиздермәде дә диярлек. Алда Казан, якташыбыз Габдулла Кариев исемен йөртүче театр. 30 еллык тарихы булган сәнгать учагы узган елдан башлап шушы бинада көн күрә. Күпләребез биредә тәүге тапкыр. Театр йылын Кариев театрына бару белән башладык. Старт бирдек театр йылына. Инде Аллаһы теләсә исән сау булсак, алга табада башка театрларга да барып, йөреп, шулай итеп сәнгатьне үстерүгә ирешебезне китербез дип уйлыйбыз. Театраль сәфәребез Нурлат якташлыгының Казан бүлеге тырышлыгы белән мөмкин булды. Иң зур әбүнә ясаучы Светлячок балалар бакчасы һәм Бикөле мәктәбе коллективларын якташлык җитәкчесе Фәрит Мифтахов билетлар белән бүләкләде. Biz bugün аларны шакырдык, үзебезнең якташыбыз Габдулла Кариев исемендәге театрга бик шатланып бу шарада катнашалар. Инде шул подпискада кемнәр күп газетләргә язылганнар, әлбәттә без инде үзебездән килгәнчә моны тоже ярдәм иттек. Бу газетага язылуларга шәһәребездә оештырылган конкурста, менә язылу бәйгесендә беренчеләрдән булып, коллективыбыз белән язылып, менә шундый бүләккә лаек булдык. Рәхмәт яусын. Газетаны бик теләп укыйбыз, гаилә белән яздырып алабыз, барлык мәгариф яңалыкларын белән танышып торабыз, язылабыз. Кариевлылар безне Ринат Әйюповның супер кияү спектакле белән шатландырды. Тормышчан һәм кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр темасын яктыртучы әсәрне караганда туйганчы көлдек тә, ара-тирә күзләр дә яшьләнде, әмма битараф калучылар булмады. Искиткеч матур күңелле тамаша булды. Келдек тә, йыладык та, бергәләшеп күңел ачтык. Бик зур рәхмәт һәм иҗат яңа коллективка иҗат уңышлары телибез. Әлеге кызыклы сәфәр турында тулырак язманы пәнҗешәмбе эфирга чыгачак Нурлатым тапшыруыннан карый аласыз.